Башкортстан башлыгы Радий Хабиров яңа ел байрамдарында юл хәрәкәте хәвефсезлеген айрым контроль астына алырга боерды. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова, программабызның кунагы юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт инспекция өлкән инспекторы, полиция майоры Ленар Зиннуров. Ленар Шамилович, һаумыгыз. Хәерле көн. Шулай итеп, яңа ел байрамдарында һезнең хезмәткәрләр күрсәтелгән режимда эшләй, нинди рейдлар каралган? Безнең әлеге вакытта Башкортстан Республикасы территориясендә игътибар юлда балалар дигән профилактик акция алып барыла. Бу акция вакытында без инспекторлар шушы яңа ел каникуллар дип әйтгәндә башланыр алдыннан бүтән балалар укыган йортларда булырга тырышабыз. Хәзер шушы пандемия вакытында мәктәпләрнең уку йортларының ичендә булмасак та, дистанцион формада без уку лекциялар алып барырга тырышабыз. Һәрбер мәктәптә әлеге вакытта Мәгариф министрлыгы ягыннан дип әйтергә кирәк 5 минутлык хәвефсез сәгатьләр, минутлар алып барыла. Моның турында инде без социаль челтәрләрдә әйтеп китәбез, һәм дә инде күбесенчә мәгълүмат ошада игътибар итеп инде һәм хәбәр бирергә тырышабыз. Әлеге вакытта һәрбер җомга көнне дип әйтергә кирәк безнең күпләп водительләрне тикшерү рейдлары алып барыла. Бу инде бигрәк тә исерек водительләрне күз алдында тотабыз, исерек водительләрне ачыклау өчен, чөнки әлеге вакытта бер көндә булганы юк инспекторлар тарафыннан дип әйтгәндә исерек водительләр тотылмаган вакыт. Чөнки алар көндә эләгеп торалар. Иң мөһиме дип әйтгәндә бу ял көннәрендә, чөнки игътибар итсәгез, безнең аварияларның саны да һәлак булган кешеләрнең гомере дә дип әйтгәндә шушы ял көннәрне бигрәк тә авыр хәлдә. Ял көннәренә тап килә демәк. Яңа ел байрамнарында күбрәк нинди юл транспорт вакыйгалары теркәлә? Моның турында сөйләргә бәлки иртәрәктер. Без инде яңа тәҗрибәгезгә таянып әйткәндә, үткән елдагылар менән. Чынлап та үткән елларны игътибарга алсак, бигрәк тә республика юлларында, федераль юлларда дип әйтергә кирәк, авариялар саны күбрәк теркәлә иде үткән елларда. Чөнки бу вакытта кешеләр күпләп гаиләләре белән үзләре шушы 10 көн дип әйтергә кирәк ял вакытында алар авылларга кайталар, төрле ял, курорт булган урыннарга бит инде чоңгышуарга баралар. Шул вакытта барыбер дә дип әйтергә кирәк, шушы юлларда тизлекне арттыралар, ашыгалар, каршы юлга чыгалар, яисә инде тизлекне арттырып, юл кырыена төшеп китеп тә дип әйтгәндә авариягә очраган очраклар бик күп булды үткән елларына. Быел инде без ышанып калабыз водительләрнең үзләренә игътибарлы булуларын һәм дә үзләрен саклап йөрүләрен теләп калабыз. Буна алда сынапта яңа ел байрамдары, тагыла һәр әйтмешләй олы юлга сыгулар ихтимал. Нинди кәңәшләр иткерәшегез? Иң беренче чиратта сынапта юлга чыгар алдыннан автомобильнең техник төзеклеген карарга кирәк дип уйлыйм. Ерак юлга чыккан очракта һава торышын исәпкә алырга кирәк. Автомобильнең дип әйтергә кирәк, аның бензинын карарга кирәк, соляркасын карарга кирәк. Әгәр дә һава торышы алама булса, мин инде юлга чыкмаска теләр идем. Һава торышын әйбәтләнгәнен көтәргә, әлбәттә инде караңгы вакытта игътибарлырак булырга чакырыр идем. Шуннан соң юлга чыккан вакытта тизлекне арттырмаска, алдагы машина белән дистанцияны тотарга, кырыйдагы машинаның интервалын карарга, һәм дә инде каршы юлга чыкканда дип әйтгәндә барыбер юлда хәзер бузлавык, кар берникадәр төшә, шуңа күрә тизлекне арттырмыйча уйланган маневрны дип әйтгәндә җиренә җиткереп уйлап кына юлга чыгарга. Инде салон ичендәге үзегез водитель буларак һәм дә инде пассажирларны иң мөһиме мотлак рәвештә балаларны хәвефсез кайышлар белән, автокрестлар белән беркетеп куярга кирәк. Республиканың кайһы трассаларында башласа ошонда юл транспорт вакыйгалары теркәлә? Без моның турында анализ ясыйбыз һәм дә инде шушы анализ дип әйтергә кирәк, торышыннан берникадәр безнең эш графигына да үзгәртүләр кертелә.
Бигерәк тә быел безнең бит инде республика җитәкчесе тарафыннан дип әйтгәндә бик күп камералар куелды. Бу камералар күбесенчә дип әйтгәндә шушы авариялар күпләп теркәлә торган урыннарда куелды. Әгәр дә койса юллар дип әйтергә кирәк, бүгенге көндә аварияларның санын арттыра дисәк, үткән елларны исәпкә алсак, мәсәлән, Хайбулла районы бүгенге көндә 800%-ка күбрәк аварияны күрсәтә. Кеше гомерләре һәлак булган авариялар турында, инде фаҗигале хәлләр турында сүз алып барганда, соңгы вакытта бит инде менә Әбиәлил районында бит инде фаҗигале очрак булды. 3 үсмернең гомере өзелде. Ярмәкәй районында күпердән төшеп бит инде суга килеп төшеп дип әйтергә кирәк, водитель исерек килеш рулен тота алмады бит инде. Менә шуларны хәзер барсында уйлаганда, безнең аерым гына дип әйтик, юллар турында гына сүз алып барырга түгел, чынлап та кешенең үзенең культурасы һәм дә инде чынлап та икенче фактор булып тора бүгенге көндә юлларның төзеклеге һәм аларның торышы. Һез бына Әбиәлдәге фаҗиганы искә төшереп үттегез, онда сынапта үсмерләр һәлак булды. Бында мал-туарга бәйле авария булды. Бына ошондай аварияларда булдырмас өчен кырагай хайвандар менән мал-туарга бәйле авариялар булдырмас өчен нимәләр эшләнә? Бәлки ниндидер ведомство ара килешү, үзара мәсәлән хәл итү юллары бардыр. Чынлап та шушы Әбзәлил районы турында сүз алып барганда, иң беренче чиратта моны әйтергә кирәк, руль артында үсмерләрнең булуы. Бу беренчедән чынлап та водитель таныклыгы булмаган, аның тәҗрибәсе булмаган водитель чынлап та төнге вакытта шушындый ук яшьтәге үсмерләр белән бит инде бәлки ул тигезлекне арттыргандыр, бәлки олорак кеше булса шушы юлда булган хайваннарны күрә алыры, атларны бит инде. Икенчедән шушы юлларда булган маллар турында сүз алып барганда, хайваннар турында бит инде моның турында әйтер идем мин әлеге вакытта чынлап та безнең әлеге вакытта гына түгел, күптән инде шушы бигрәк тә шушы Белорет, Әбзәлил, Хайбулла якларында бит инде шушындай проблема бар. Һәм бу проблеманы шишәр өчен шушындай хайваннарга дип әйтгәндә чип куеп, аларның һәрберсенең дип әйтергә кирәк хуҗасын белер өчен, аларның шушы дип әйтгәндә юл буенда йөрмәс өчен аларга мотлак рәвештә хуҗалары белән дип әйтергә кирәк эш алып барыла, һәм дә инде бу законлаштырырга һәм законлаштырылган бүгенге көндә. Яәүлеләргә килгәндә, уларның да мөгаен яуаплылыгы бардыр бүген юл транспорт вакыйгаларында. Яәүле операцияһы булды республикала, бына был хакта нимә әйтерһегез? Бу хакта әйтергә кирәк, чынлап та әлеге вакытта республика территориясендә икенче урында дип әйтергә кирәк, кеше гомерләре üzülгән аварияларның төрен караганда бу яәүлеләрне таптау. Бу иң беренче чиратта менә соңгы вакытта дип әйтергә кирәк, күз вакытында бигрәк тә күп тапый башладылар бит инде җәяүләрнең киемнәрендә яктырткыч элементлар булмау. Иң беренче чиратта җәяүләрнең үзләреннән дип әйтергә кирәк, гаип эзләргә кирәк. Икенчедән водительләрнең чынлап та бик күп очраклар шушы безнең юлларда булган зебрларда кешеләрне таптау, бу инде светофор булмаган зебрлар турында сүз алып барыла. Моннан шушы аклы корал дип әйтгәндә полосадан чыкканда җәяүләрне үткәрмичә бәрдереп, шундый вакытларда да безнең җәяүләрнең гомерләре üzülгән булды. Хәтта гаеплене эзләгән сактарда булды, шулай бит. Гаеплене эзләгән чакларда булды. Чынлап та соңгы очракларны гына күз алдында китерсәк, чынлап та Уфа шәһәрендә бик күп, Стәрлетамак шәһәрендә шушындай авариялар теркәлеп тора һәм чынлап та алар бүгенге көндә барыбер дә үзләренең урынын алып торалар. Җәяүлеләр өчен ниндидер яуаплылык каралганмы? Җәяүләр өчен юл кагыйдәләре буенча штраф бар. Әгәр дә җәяүле дип әйтгәндә юлны дөрес урыннан кисеп чыкмаса, аңа 500 сумнан башлап штраф языла. Әгәр дә шушы җәяүле юлны дөрес урыннан кисеп чыкмаганда
birər türlü avariyaga uçragan vaqtda onun gaybı bilen diп әйтегендә bu vaqtda ona 1000-нән ашы штраф языла. Демәк, ситуацияга карап инде. Ситуацияга карап. Яүлеләр өчен байтак кына уңайлыктар булдырыла, башкалабыз Өфөләлә, шул ук айрым светофорларга килгәндә. Һөдемтә бармы бу эшләрнең? Бу аралар чынлап та бүгенге көндә алар шушы җәүләргә хәвефсез юл булдырыр өчен, аларның гомерен, саулыгын саклап калыр өчен уйланган современ рәвештә дип әйтелгән, заманча рәвештә уйланып чыгарылган шушындай яңалыктар, мөмкинлекләр. Соны бүгенге көндә унлап дип әйтергә кирәк, шушын инновацион светофорлар куелды Уфа шәһәрендә генә. Ул инде шушы практика Башкортстан Республикасының зур шәһәрләрендә дә барлыкка китерелә. Ел адагында нинди хыгымталар яһай алабыз? 2019 ел менән сагыштырганда быел юл транспорт вакыйгалары азмы, күпме, үлем очраклары нинди хәлдә? Әгәр дә шушы үткән 11 ай периоды белән үткән елны чагыштырганда безнең аварияларның саны кәмәде. Үлүчеләрнең дип әйтгәндә һәлак булган кешеләрнең саны да әлеге вакытта барыбер дә кәмрәк, азрак үткән ел белән чагыштырганда һәм дә инде бик күпкә безнең тән ярәхәтләре алган кешеләр. Алар чынлап та быел үткән ел белән чагыштырып караганда алар азрак. Үлгән кешеләрнең генә инде кызганычка каршы алар әлеге вакытта бик азга гына үткән ел белән чагыштырганда аз шушындай аерма бирәләр. Һәм яңа ел алдынан тамашачыларга нинди теләктәр әйтергез, ничек үзебезнең сәфәребез уңышлы булсын өчен нимә эшләргә кирәк? Чынлап та быел бит инде безнең республика ил дип әйтергә кирәк, шушындай пандемия вакытында төрле водительләр өчен дә берникадәр уңайсыз вакытлар туры килде, җәүләр өчен дә шушындай авыр вакытлар туры килде. Мин шуны әйтер идем, ничек кенә булмасын, нинди генә минем дип әйтергә кирәк теләкләр бәлки банальны русча әйткәндә булмасын, алар бер булачак, алар юл кагыйдәләрен җиренә җиткереп үтәгәндә һәрбер кешенең үзе, аның гаиләсе, аның балалары исән-сау булачак. Шушы юлларны әйбәт кенә үткәреп, алдагы булачак юлларны үзләрен саклап, туганнарын саклап, юлда дип әйтергә үзләрен саклап бирсеннәр иде. Рәхмәт теләктәрегезгә һәм әңгәмәгез өчен дә шулай ук рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияда юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт инспекциясе инспекторы, полиция майоры Ленар Зинуров булды. Сәфәрдәрегез уң, юлдар хәвефсез булсын.